Юбзел абый, менә рәхмәт шундый сүзләрегезгә. 10 ел элек сез бүтән татар газетларын укып барадыр идегез. Менә без штабка да тырышабыз каталогта булган бүтән газетларны яздырырга. Хәзер сез шулай ук яздырасызмы? Укырай бер табасызмы анда? Мен татар конгрессында күзәтеп барам бит. Мин укыйм, тулысынча укыйм. Ярты ел сайын шул 5-6 меңлек яздырам инде. Мин санап чыгалам. Чынында кирәк ул укып чыгу, укып бару кыен икән хәзер. Чөнки алар сыйфаты буенча да яңа бәяләр килә башлады. Аларның сайтында карыйсың. Аларда үзгәрергә тиеш. Аларда модернизацияларга заманлашырга тиеш. Ләкин мин ватаным Татарстан, шәһәри Казан, Ирек мәйданы, Акчарлак, мин үзем белгән язмаларны әйтәм инде. Идел журналы татарчасы һәм русчасы, Казан утлары, гаилә һәм мәктәп, мәгарифне кирип кенә алам инде. Тагын инде журналлар бар икән. Татарлар газетасын. Татарлар газета, Татар конгрессының үзебез язабыз инде. Менә һәм китапларны карап торырга тырышам инде. Ягъни без әле мәгълүмат мөхитендә яшибез. Безне бүлерләр. Төбәкләргә бүлерләр, сияси партияләргә бүлерләр, ләкин без төркемнәргә бүлерләр, ләкин безнең бер мөхитебез бар, мәгълүмат мөхит. Менә шушы мин әйткән газетлар алны мөгаен күпләр алдырырга өлгермәс тә. Әле бер-икесен алдырсагыз да әйбәт булыр. Әле мин мәдәнизм гына әйтмәдем, һәр вакытта әйтелә торган һәм башкалар Сөембикә журналы бар. Мәгълүмат мөхитендә интернетлар барса да күренә. Көн сайын карап баргала. Матбугат туры дигән интернет челтәре бар. Хәзер татар милләтен берләштерү бик җиңел. Чөнки Ташкенттан журнал сорап килмиләр. Мәскәүдән дә сорап килмиләр. Хәзер ачасында укыйсың. Бик кирәк булса китабында биреп җибәрәбез, журналында биреп җибәрәбез, интернеттан карагыз. Ягъни хәзер уникаль шанс туды. Менә яшьләребез генә телебезне дә белсен. Телебез белгәннәр, белмәгәннәрне Звезда, Поволжье кебек башка газетлар да бар. Шундый мөмкинлек бар. Шул мөмкинлек интихар дарулар, шифалы суйлар килде. Шушы бала инде авызын ачып, ютып кына җибәрсә икән. Шушы рухи мөхитне, рухи азык